Türkiye baş qalası Ankara'da 13 saat. İsәнмесез muhterem тыңлаучылар. Бүгін 2026 елның 1 июне düşәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Türkiye Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлайсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A ершеннәре белән www.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңлау кушымтасыннан Вот радио каналынан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Юсуф Алтынышык әзерләгән Ногайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. АКШ үзәк командалыгы ял көннәрендә Горук һәм Кешм утрауларында Иран объектларына һөҗүмнәр ясавын һәм бу һөҗүмнәрнең Иранның агрессив гамәлләренә шул исәптән АКШ дронын бәреп төшерүгә җавап булуын белдерде. Хәрбиләр һөҗүмнәрдә Америка хезмәткәрләренең зыян күрмәвен әйтте. Аерым алганда дүшәмбе көнне Кувейт үзенең һава саклану системалары дошман ракеталар һәм дроны һөҗүмнәрен тоткарлавын хәбәр итте. Шул ук вакытта Иран Сирик утрауындагы объектка һөҗүмдә кулланылган дип раслаган АКШ һава базасын юк итүен белдерде. Тәһран алга табада һөҗүмнәр дәвам итсә, масштабы һәм характеры буенча төрле җавап биреләчәге турында кисәтте һәм АКШның теләсә нинди киеренкелеге өчен җаваплы булачагын җиткерде. АКШ дәүләт катибы Марко Рубио Израиль һәм Ливан арасында этаплы рәвештә киеренкелекне киметү планын тәкъдим итте дип белдерде АКШ рәсми вәкиле Reuters агентлыгына. Бу тәкъдим Израиль хөкүмәт рәисе Беньямин Нетаньяхуның гаскәрләрен Ливан территориясенә тирәнрәк җибәрүе һәм Израиль көчләренең күптән түгел стратегик Бафорт ныгытмасын басып алуыннан соң ясалды. План буенча Хизбулла Израильгә каршы барлык һөҗүмнәрен туктатачак һәм моның өчен Израиль Бейрутта киеренкелекне арттырудан тыелачак. Ливан илбашы Джозеф Аун бу тәкъдимне хуплады, парламент спикеры Набих Берри теләсә нинди килешү Израильнең хәрби һөҗүмнәрен туктату белән башланырга тиеш дип ассызыклады. Тоткыннар хукукларын яклаучы төркем Израильне Фәләстин тоткыннарына карата системалы җинси көчләү һәм җәфалау өчен җаваплылыкка тартырга чакырды. Фәләстин тоткыннары ассоциациясе Израильнең Фәләстин тоткыннарына каршы җинаятләре Израиль түрәләренең халыкара мәхкәмәләрдә җаваплылыкка тартылырга тиешлеген күрсәтә дип белдерде. Шул ук вакытта БМО хисабында Израиль көчләре тарафыннан Газа һәм Йорданның басып алынган Көнбатыш үзәнлегендә фәләстинләргә каршы кылынган 31 җинси көчләү очрагы расланды. Шуларның 13-е күптән түгел, 18-е элекке очраклар иде. БМО көчләү, күмәк көчләү, мәҗбүри ялангач тоту һәм көчләү белән куркыту кебек очракларны теркәде. Якшәмбе көнне Мьянманың Шан штатында шахта шартлаткычларының очраклы шартлау нәтиҗәсендә дистәләгән кеше һәлак булган. Үз исемен атамауны сораган коткару төркемнәре төрле саннар хәбәр итте. Бер чыганак 46 кеше, шул исәптән балалар үлгән дип җиткерде, икенчесе барлыгы 59 кеше һәлак булган диде. Шулай ук 70тән артык кеше яраланган. Тука шартлаткыч матдәләрнең икътисад департаментына каравын һәм вакыйганың төгәл сәбәпләре тикшерелүен белдерде. УЕФА якшәмбе көнне Реал Мадридның төрек ярым сакчысы Арда Гүләрне 2025-2026 Чемпионнар Лигасы сезонының иң яхшы чыгыш ясаган футболчысы дип атады. 20 яшьлек спортчыга бу бүләк берничә гаҗәеп уен күрсәткәннән соң бирелде. Ул үзен Ауропада үсеп килүче яшь талантларның берсе итеп күрсәтте. Шул ук вакытта турнир тәмамланганнан соң Paris Saint-Germain футболчысы Хвича Кварацхелия абруйлы сезонның иң яхшы уенчысы бүләгенә лайык булды. Бу соңгы хәбәрләр иде. Театр яктылыкка, нурга илтә.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, театр яктылыкка, нурга илтә тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында танылган кыргыз актрисасы Бакен Кыдыкеева турында сөйләшүне дәвам итәбез һәм аның кыргыз киносына керткән өлешенә тукталабыз. Бакен Кыдыкееваның кинематографик карьерасы профессиональ кыргыз киносы туу белән бер үк вакытта үсеш ала. Ул кино дөньясына 1955 елда төшерелгән беренче кыргыз төсле фильмы булган Салтанат фильмында төп рольне башкарып килеп керә. Бу беренче адым белән Кыдыкеева кыргыз хатын-кызларының көчен, ныклы позициясын һәм үзгәрешен күрсәтүче символга әйләнә. Кыдыкееваның кино сәнгатендәге эшчәнлеге үз илендә генә түгел, халыкара сәхнәдә дә зур яңгыраш таба. Салтанат фильмы Мәскәүдәге сәнгать фестивалендә күрсәтелгәч, ул бөтен дөньяның игътибарын җәлеп итте. Хәтта бу фильмны караган Европаның иң күренекле актерларыннан берсе Жерар Филипп та Кыдыкееваның искиткеч талантына һәм нәфислегенә шул кадәр соклана ки, ул бу бөек кыргыз актрисасы белән бер фильмда төшәргә теләвен белдерә. Шуның белән аның генийлыгын раслый. Кино тәнкыйтьчесе Иванова Бакен Кыдыкееваның профессиональлеген мондый сүзләр белән белдерә. Бакен Салтанат фильмындагы барлык катлаулы һәм җитез күренешләрне дә дублер кулланмыйча үзе башкарды. Мин аның талантына соклануымны "Син циркта өйрәтелгән Кавказ атлы хатын-кызына охшагансың" дип әйткән идем. Бу профессионализмның иң ачык мисалы буларак, ул бернинди ярдәмсез далада атта чабу бару күренешләрен башкара. Моннан тыш, фильм төшерелгәндә 32 яшьтә булуына карамастан, Кыдыкеева 18 яшьлек кыз образын искиткеч уңышлы башкара. Бу фильм кыргыз киносының да, актрисаның да бөтен дөньяга танылуын тәэмин итә. Кыдыкееваны дөнья күләм танылган актриса иткән иң мөһим фактор Шыңгыс Айтматов әсәрләрендәге хатын-кыз образларын тиңсез тирәнлек белән уйнавы. Җирана фильмындагы Долунай роле аның карьерасының иң югары ноктасы. Ул бу роле белән сугышның җимерүләренә, югалтуларына һәм газапларына карамастан хатын-кызның ныклыгын күрсәтте. Сәнгатьченең бу уникаль таланты халык тарафыннан да югары бәяләнде. Хәтта легендар Җирана фильмын төшерү башлануы һәм төп рольдә Бакен Кыдыкеева булачагы игълан ителгәч, халык аны зур дулкынлану һәм түземсезлек белән көтте. Фильм чыгу белән кинотеатрлар тулы иде һәм кешеләр аны карарга кинотеатрларга агылдылар. Актриса үзе дә Долунай роле турындагы истәлекләрендә булай ди. Баштан ук мин бу рольне гади генә мактанмыйча уйнарга булдым. Дөресен генә әйткәндә, бу рольнең экранда ясалмалылык, артык күпертү, хәтта елау һәм зарлану белән сурәтләнүе миңа һәрвакыт уңайсызлык тудыра иде. Ни өчен? Чөнки Долунайда гади хатын-кыз. Бәлки ул башка хатын-кызларга караганда газап һәм кайгыны күпкә тирәнрәк кичергәндер. Шул гына минем өчен рольнең тирәнлеге аның тынлыгы артында яшеренгән нәрсә күпкә мөһимрәк иде. Мин аның даими хәрәкәттә, үзгәрүчән хәлдә булуын теләдем. Алиман белән булган бер күренештә мин сөйләшеп кенә калмыйча, бергә алма ашасак яхшырак булар иде дип тәкъдим иттем. Ни өчендер бу миңа бик табигый тоелды. Тормышта да шулай түгелме соң? Кешеләр утыралар, сөйләшәләр, ашыйлар, эчәләр, эшлиләр, нәкъ менә шул вакытта иң начар һәм иң яхшы әйберләр була. Бәхил бул Гөлсары фильмындагы Жайдар образы Айтматовның драма дөньясыннан көчле һәм зирәк хатын-кыз образын экранга алып чыкты. Беренче укытышу фильмында персонажның эчке дөньясын чагылдыру осталыгын ныгытты. Классик белеме булмаса да, Кыдыкееваның тумыштан килгән искиткеч интуициясы һәм күзәтү сәләте бар иде. Кинодагы актерлык осталыгы еш кына текст битләре белдерә алмаган хисләрне карашы һәм йөз мимикасы аша җиткерә алуы белән характерлана. Ул гадәттә язмыш җилләре китереп бәргән, ләкин намусын югалтмаган көчле ихтиярлы образларны өстен күрде. Һәр образында ул кыргыз халкының рухын, гырыф-гадәтләрен һәм эстетикасын чагылдырды. Кыдыкееваның актерлык карьерасы төрле персонажларга бик бай. Ул Тактагул фильмында Бирма, Ашудада Рейхан һәм Тайга кичүдә Газиз ана рольләрендә хатын-кызларның ныклыгын чагылдырды. Карау вакыйгасында Хәдичә һәм Революция атлыларында авторитар комиссар Әминова рольләре белән драматик талантының чикләрен киңәйткән Кыдыкеева, шулай ук Изоп телевизион фильмында Клея һәм Алымканда Җиңги рольләрендә дә уйнады. Карьерасы дәвамында ул
Урам фильмында Сейл, очрашу һәм аерылышуда Хадija Хун һәм Минем сөекле ватанымда Асылкан кебек рольләр белән актерлык осталыгын тагын да ныгытты. Бу фильмнарда ул җанландырган һәр персонаж Кыдыкиеваның осталыгы аркасында гади кинематографик образ гына булып калмыйча, төрки дөньяның мәдәни хәтерендә тере портретларга әйләнде. Бүгенге көндә Кыргызстандагы күп театрлар һәм урамнар аның исемен йөртә. Аның тормышы турында документаль фильмнар төшерелә, пьесалар языла. Ул актриса гына түгел, кыргыз киносының йөзе дип тә санала. Мөхтәрәм тыңлаучылар, театр яктылыкка нурга илтә тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында танылган кыргыз актрисасы Бакен Кыдыкиеваның кино сәнгатенә керткән өлеше турында сүз алып бардык. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Türkiye Ovası Radyosu bütün dünyaya yankırıyor. Nogayça nasihatler. Ayavlı tınılavşılarımız bu yuma hem avru, savlay, kayır bolgan baresinde söz bardıramız. Avrudun bizlerge kötörü kayır bolganı baresinde alimlerden aytkanı bek teren em yakşı manelerden bir kesege em nav bolgan. Ey ahiretini oylap soga azirlengen marazlı. Avru aynı sabunday künelerdin kirlerini yugan em tazalagan. Marazlardın künelerdi yuup alıp ketkeni hadislerde aytılgan. Bir hadiste Peygamber aleyhissalatü vesselam nav sözünü em aytkan. Meyvaları erigen bir terek silkelense, meyvaları tögülgöndöy, imanlı bir Müslüman eğer avurup titrese, küneleri tögülgen. Bir yaktan em karasan, küneler de aslında ebedi yaşav üçün daimi maraz bolgan. Beri sosu küneler em dünyadayken de kalp vicdan yan üçün manevi maraz bolgan. Eğer sen avurganda katlanıp dayanalsan, em şikayet etbesen, nav ötüşü marazban, manevi em daimi avrulardan kutulasın.
Eğer sen künalerdi eslemey tagan bolsan, ya da ahiret yaşavını bilmey tagan bolsan, em yaratuşu Rab'dı tanımaz adem bolsan, sende söyle dehşetli, begükön maraz bolgan. Milyon kere sendeki kişkenekey marazından, taga zararlı bolgan. Eğer kaygılanayak bolsan, em kışkırıyak bolsan, sosu marazından kışkır. Nege dese yaratılgan, savlay mahluk ne bolsa, sen olardın berisine, kalp yanın nefsinmen, tab baylanışın bolgan. Eş artı kesilmey, daim kötörösü senden, ayrılıp ketken üşün, em sosunlardın berisi, senin inanışın betten, yok bolup bir taga, geri kaytbayağı üşün, özün bilen olardın, baylavları üzülüp, senden ozup ketken sebep, garip yüreğinde olar, sonsuz yaralar aşkan. Bötende em sen özün, ahirette bilmey turup, ölgöndü özün üşün, ebedi bir ayrılık bilip solay inanganga, nav sebepten er yagın, aklın, yanın, vicdanın, yara bere tolup kalgan. Mine sosu sebeplermen, aslında söylesen de, dünya tolu maraz bolgan. Sosu halde en evvel manevi yagındaki sonsuz yaralarına, dehşetli marazlarına en tesirli dari bolgan, saga tezok şifadı berüge sebep bolgan, iman darisini tabıp, tura iman kerek bolgan. So deridi tappaga en kıska bir yol tagı, nav maddi marazban yırtılgan gafletindin perdesi aslındaki acizlik em arıklıktın terezesinden karap, calal iyesi em kadir budaydın kudretini, em de maramatını körüp tanıganın kerek bolgan. Zaten kudaydı tapsan, maraz marazlıktan şıkkan. Allah'tı tanımagan kaysadem bolsa bolsun, dünya tolusu bela, bası üstüne kuyulgan. Haktı tanıgan bolsa, so marazlıdın dünyası, beri nur em manevi şatlık ban tolup kalgan. Sosu iyigiliklerde ol, derecesine göre, imandaki kuvat ban, yüreğinde bile turgan. Kalbindeki imandan tuğgan neşe şatlık van, em tapkanı şifaman, kelgen tetim aslında, bürtököy bolup kalgan, beri maddi marazdın, kıynavı, em kıyınlığı, kötörüsü eş kalmay, erip, ezilip, ozgan. Sağlıkman kalınız.
агайча нәсихәтләр. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруыбызның ахырында көннең төп темаларын искә төшерәбез. АКШ Иран объектларына һөҗүм итүен җиткерде, Тәһран үз чиратында көчлерәк җавап кайтарачагы турында кисәтте. Марко Рубио Израиль һәм Ливан арасында этаплы рәвештә киеренкелекне киметү планын тәкъдим итте. Тоткыннар хокукларын яклаучы төркем Израильне Фәләстин тоткыннарына карата системалы җинси көчләү һәм җәфалау өчен җаваплылыкка тартырга чакырды. Мьянманың Шан штатында шахта шартлаткычларының очраклы шартлауы нәтиҗәсендә дистәләгән кеше һәлак булган. УЕФА Реал Мадрид ярымсакчысы Арда Гүләргә Чемпионнар лигасында бу сезонның иң яхшы чыгыш ясаган уенчысы бүләген тапшырды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз эфирда киләсе очрашуга кадәр.